Һалым түләргә вакыт. 1 декабрьгә тиклем күсемһез милке, ер участка һәм транспорт сараһы булган һәркем килеменең бер өлешен казнага күсерергә бурыслы. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы икътисад фәннәре кандидаты, доцент, Башкорт дәүләт университетының финанс һәм һалым кафедраһы мөдире Гүзәлия Галимова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Гүзәлия Кадыровна, безнең халыкта һалым түләүдә нисектер хөкүмәт кесәһен байыты һымак итеп өйрәнгән, шулай күреп күнеккәндер. Ни өчен кеше бына үзенең килеменең күпмедер өлешен дәүләт казнасына күстерергә тиеш? Халыктың үзенә һуң нимә була бу аксадан? Сынапта был күз караш минеңсә ул электән килгән күз караш, чөнки без озак дәвр тибетем байтыкты кайда кулланылганын белмәнек бит инде. Безгә сынапта был мәгълүмат җиткерелмәне. Бүгенге көндә безнең икътисадты алган хәлдә был сәясәт бик асык булып тора һәм һәр беренә бюджетты кайда кулланыласак, нинди сараларга юнәлтәсәк бу акчалар, улар барыгы билдәле булып тора. Елда асык бюджет дигән проект алып җиткерелә бит инде барыгына. Бүгенге көндә менә Башкортстан буенча алган хәлдә лә безнең Корылтайның сайтына кирһәк, унда асык бюджеттың проекты бар һәм акчаны кайда китүе, безнең һалым түләүче буларак безнең акча кайда китү, без аны карый алабыз, күрә алабыз һәм ниндидер үзебезнең һәгымталар яһайбыз һәм шулай ук предложениялар да җибәрә алабыз. Һәм кайда китә инде безнең акчалар? Безнең юлдар эшләнеп тора бит инде. Шулай ук түләүһез белем алабыз мәктәптәрдә. Буның турында да бик күп әйтәләр. Садикка балалар йөри һәм безнең ниндидер көн торышыбыз, көн күрешебез менән бәйле ниндидер саралар шулай ук финанслана бит инде менә бу акчанан. Шулай ук һаулык менән бәйле күп саралар был акчага бәйле. Шулай ук укытучыларның эш хакы бюджеттан килә. Күп нинди безнең тормышыбыз әлбиттә был акчага бәйле. Буна физик шәхестәргә, һәрбер кешегә ул күпме ниндәй төр һалымдар бар? Һәрбер физик шәхестә алган хәлдә әлбиттә без бүгенге көндә үз һалым түләйбез мотлак рәвештә. Был безнең килем булган хәлдә, әгәр һалым түләргә тиеш килем булган хәлдә түләнә торган һалымдар, шулай ук миллектән түләнә торган һалымдар һәм ер булган сакта, ер участкаһы булган сакта шулай ук һалым түләнә. Ер участка булган сакта уның төрле түләүләре бар. Әгәр миллилектә икән, собственностьта икән, русча әйткәндә, буның һалым түләйбез. Әгәр инде арендала икән, без аренда түләүләре түләргә тиешбез. Һәм төрле ташламалар да бар, шулай бит. Булардан файдаланалармы халык? Һалымда тик түләү менән генә бәйле белемдәр безгә мотлак булырга тиеш дип әйтә алмыйбыз, чөнки бездә бюджетты тулыландыра торган һалымды кире кайтару мөмкинчелекләре лә бар. Әгәр һалым түләйбез икән, уның түләүе система рәвешендә алып барыла икән, һәр беребез ниндидер һалымды кире кайтару мөмкинчелекләре менән кулланыла. Яки безнең сыгымдар була бит инде ел узышында әлбиттә, ул сыгымдар ел дәвамында әлбиттә был ниндидер белем алу, баланы белем алу түләүләре булырга мөмкин. Яки һаулык хаклау менән бәйле саралар менән түләүләр булырга мөмкин. Үзебезнең яки әсәйләрдән, атайларның түләүләре булырга мөмкин, олыларның бит инде. Һәм шулай ук без балаларга түләйбез, һаулык хаклау сараларын түләү ниндидер услугалары булырга мөмкин бит инде. Шуларда алһак, без әлбиттә ул һалымдарды кире кайтара алабыз. Күләме 20 мең менән, әмма һалымды кайтарып алу була. Мөмкинчелеге бар. Буның менән без үзебезнең бюджетты тулыландыра алабыз.
Без буны куллана беләбезме? Гомумән бына шунда халымды түләү һәм мөмкин булган осракта үзебезгә уны кире кайтару. Бына шунда ниндидер белемебез, безнең җәмгыятебездән җитерлекме? Кызганычка каршы бөтәһе лә куллана дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, нинди процент халыктың күпме проценты кулланалар, күп проценты кулланмай дип әйтер кирәк. Монда бернинди социаль тикшеренүләр дә кирәкмәй. Сынлап та, чөнки ниндидер оллар менән беседалар алып барган мәгълүматлар ниндидер аңлату эшләре алып барганда йыелыштарда һөйләгән сакта, әлбәттә күптәре әйтә, менә бу нисек була, без уны менә нисек куллана алабыз дип. Әлбәттә бүгенге көндә менә белем җитеш, мәгълүмат түгел, белем җитешмәй һәрберебезгә, кызганычка каршы. Чөнки бундай мөмкинчелекләр бар, мәгълүмат та бөтә ердә лә бар һәм уның мөмкинчелекләре менән куллануга һәрберебезнең кулыннан килә. Бына һез олы яшьтәгеләр тегез, әмма бына кайһы бер осракта без дә бына эшләп йөргән урта яшьтәрдәге кешеләр дә булындай мөмкинлек менән бик куллана алып бармайбыз. Бына бу нимәгә бәйле? Ошо финанс белем җитмәүгә бәйлеме? Беренчедән финанс белем җитмәү менән бәйле, чөнки безнең гадәтебез юк. Безнең ондай тәртипкә инмәгән ул безнең. Елда бана үземдә алган хәлдә лә бер 5 ел элек кенә мин үземә шундай максат куйдым. Ел һайын нимә менән дә ниндидер сыгымдан әлбәттә халымды кире кайтаруды күз алдында тоту. Ел дәвамында әлбәттә был сыгымдарды мин нисектер планлаштырам һәм уны кире кайтару мөмкинчелекләрен ел узымында карап, ниндидер мөмкинчелекләрне барлап куям. Беренчедән финанс белем җитмәй, икенчедән был катмарлымы? Икенчедән вакыт җитмәүгә хылтанабыз. Чөнки вакыт әз, без уның менән халым инспекциясына барырга кирәк. Ниндидер белешмәләр йөргә, кагызлар йөргә, мәгълүматлар йөргә дип ысынап та ондай эш мотлак эшләр алып барыр кирәк. Чөнки шунһыз безгә берһелә халымды булай гына килтереп бирмәясәк. Әлбәттә кагызлар йыю бик мотлак. Әлбәттә уны белгән хәлдә, мәсәлән, даруханага барган хәлдә ул кагызды бит үзең менән алып кайтырга була. Барып йөрмәс өчен кабаттан. Бана шундай мөмкинчелекләр күз алдында тотканда, уны берингә эшләп була. Бу финанс белемдә ничек арттырырга мөмкин? Финанс белемде арттыру өчен минеңсә бүгенге көндә балалар арасында финанс белем арттыру турында бик күп эш алып барыла. Балалар мәктәптә укып йөргән балалар арасында бик күп эш алып барыла. Улар әлбәттә үз ата-әсәләренә лә иткерә, бана балалар менән һөйләшеп алырга мөмкин. Бу бер яктан тәрбия бирү ысулдары булып тора. Икенче яктан минеңсә мәгълүмат бик күп. Бундай максат куйыр кирәк һәм шул максатты әлбәттә тормышка ашырыр кирәк. Бына һеҙҙең һәм күҙең аңлата торга һәм ел дәвамында шуны иҫеңдән сығармаҫҡа. Инде артабан уны өйрәнеү бер нинди ҡыйынлыҡ та тыуҙырмайҙыр. Бына яңыраҡ шундай мәғлүмәт булды социаль тикшеренеүҙәр һөҙөмтәһендә рәсәйлеләрҙең 4-5% гына оҙайлы перспективаға тормошон планлаштыра һәм бары тик 10% гына 5-6 йылға план ҡора. Бына был беҙҙең ил өсөн бик түбән процент маҡанаймы? Әлбәттә. Был шул финанс белемгә бәйлеме? Был әлбәттә финанс белем менән бик бәйле. Беҙҙең финанс тәрбиәбеҙ, финанс тәртибебеҙ барлыҡҡа килмәгән ҡыҙғанысҡа ҡаршы, сөнки беҙ нисектер үҙебеҙҙең финанс яҡты күҙ алдында бына бик кәрәкле, бик мөһим тормошыбыҙҙың бер яғы тип ҡарамайбыҙ ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Әлбәттә беләбеҙ, аҡса етмәй тип көндә йылай беләбеҙ, көндә бындай һүҙҙәр сыға бит инде һәр беребеҙҙән, әммә был бит беҙҙең үҙебеҙҙең тәртибебеҙ, сөнки финанс планлаштырыу яҡтары булған хәлдә ундай нимәләр килеп сыҡмаҫ ине. Финанс планлаштырыу ул бер көндүк тә булырға тейеш. Һәр көн ниндәйҙер финанс пландар ҡорорға тейешбеҙ беҙ. Уны план ғына түгел, кискеһен ҡайтҡас мотлаҡ рәүештә ниндәй сығымдар булғанын әлбәттә белергә тейешбеҙ. Нимәгә аҡсаны тотонғанбыҙ, ниндәй артыҡ
сығымдарыбыз килеп сықты икән, ни өсөн был сығымдар килеп сыққан, біздің планға тап киләме, яки килмәйме. Бына шундай һығымталар яһап көндә финансты тәрбияләп тоторга, аксаны тәрбияләп тоткан сакта гына ниндидер финанс тоторыклык булуы мөмкин. Хәзер хатта шунда ниндидер махсус кушымталар да бар. Улар менән куллану инструктор өйрәтәме? Әлбиттә, андый кушымталар телефондарда ла бик күп, сервиста, онлайн сервистарда бик күп. Әленгелә баягы максат булган хәлдә һәрберенең мондай мөмкинлекләре табуы бик еңел. Финанс планлаштыру шулай ук озын перспективага, озынлы перспектива. 5-6 елга гына түгел. 5-6 елга гына түгел. 30 елга булырга тиеш. Чөнки шул хәлдә генә без үзебезнең пенсион вакытына, пенсияга сыккан вакытта ниндидер финанс тоторылык булуына мөмкинчелек буласак. Әмма без бултырала бөтенләй уйламайбыз әлеге вакытта. Безнең шундый мәдәният юк. Яшьләр, бана әле эшләй башлаган яшьләр олар уйларга тиеш, чөнки әлбәттә без дә уйларга тиешбез. Яшьләр чөнки алар эшләй башлай, безнең пенсион система тәртибе һәм уның пенсион булдыруы, пенсияны булдыруы мөмкинчелектәре, бана пенсияның перспективалы, озынлы перспективалы планлаштырган хәлдә генә уның күләме байтакка артасак. Әгәр планлаштыру булмайса икән, күләме база пенсияһында, база хөкүмәт пенсияһында күләмендә генә каласак. Бұл әлбәттә финанс белем, ул безнең ил өчен яңа шундай төшенсә, һәм нисек уйлайсыз, киләсәктә бына халыктың шундай финанс белемгә ынтылышы булырмы? Бүгенге көндә барыһы ла уйлана. Финанс белем нимә ул? Миңа кирәк микән? Мин нимә эшләргә тиешмен? Минеңсә, был бер нисә ел эчендә киң тараласак, һәр береһе бана был максаттарын куеп, әлбәттә тик халым-халу мәдәниятен генә үстерүгә карашлы түгел, бөтен якка ла, бүтән төрле һөнәрләргә ла игътибар итәсәк. Барыһы үзебездән тора? Барыһы үзебездән тора. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, безнең студиялы иҡтисад фәндәре кандидаты, доцент Башҡорт дәүләт университетының финанс һәм һалым кафедраһы мөдире Гүзәлиә Ғәлимова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.